Читаем на татарском вместе с проектом Эйда онлайн. Сегодня предлагаем послушать и прочитать вместе с нами произведение Джорджа Оруэлла «Скотный двор». Вы можете читать этот текст на сайте ozatlik.org/Эйда. Беренче бүлек. Бер көнне мистер Джонс, байлар ишек алдының хуҗасы, китәклекләрне төнгә бикләде, сарайларын ябарга онытты. Исерек чакта гел оныта иде ул. Хуҗа китүгә корылмаларда хәрәкәт башланды. Ишек алдында хөрмәткә ия бер карт шушка җыелышка чакырды һәм сүз башлады. Иптәшләр, безнең тормыш ничек корылган? Әйдәгез уйлыйк әле. Хәерчелек, авыр хезмәт һәм үлем менә безнең язмышыбыз. Туабыз, туярлык ашамыйбыз, егылганчы эшләтәләр, кирәгебез беткәч үтерәләр. Арымаган бәхетле хайван илдә юк. Әмма табигатьнең кануны шундыймыни? Илебез үз халкын ашата алмаслык хәерчемени? Юк, иптәшләр. Юк. Илебез бай. Алайса нигә без шундый хәлдә яшибез? Чөнки безнең эш нәтиҗәсен кешеләр үзләренә алалар. Кыскасы, безнең бәхетсезлекнең сәбәбе кеше. Кеше безнең дошманыбыз. Кеше сөт, йомырка бирми, аны җигеп булмый, куян тота алмый, берни җитештерми. Шулай да безнең белән идарә итә, үзенә эшләргә мәҗбүр итә. Нишләргә соң? Баш күтәрергә, фитнә башларга, урамнарга чыгарга, кешене юк итәргә. Бу эшне без эшләмәсәк, киләчәк буын эшләсен, әмма эшләсен. Без җиңәргә тиеш. Минем сезгә сүзем шул. Кеше юкка чыккач, җир шарының барлык хайваннары бәхетле булачаклар. Шушка сөйләп бетерде һәм бала чагыннан таныш хайваннар гимнын җырлады. Җырны башкалар да оттылар, бергә җырладылар. Тавышка хуҗа мистер Джонс уянды. Ул ишек алдына төлке кергән дип уйлады. Мылтыгын алды да һавага атты. Барлык хайваннар куркып таралыштылар. Икенче бүлек. 3 көннән карт шушка үлде. Аны бакча башында күмделәр. Март айы иде. Киләсе 3 ел дәвамында алар фитнәгә әзерләнә башладылар. Эшне җитәкләргә Ишу һәм Наполеон кушаматлы 2 шушкага куштылар. Алар башта хайваннарның аңын үзгәртергә булдылар. Алар арасында шул кадәр аңгыралары бар иде. Берсе, мистер Джонс безне ашата. Без аңа буйсынырга һәм рәхмәтле булырга тиешбез. Икенчеләре, бездән соң нәрсә булачагы безгә мөһим түгел дип сөйләделәр. Шушкалар мондый фикерләү хайванлык рухына туры килмәгәнен зур авырлык белән аңлатты. Җиңсәк, шикәр бирерләрме? Ялга тасмалар үрергә рөхсәт итәрләрме? Диде ул. Молли, тасмалар у куллык билгесе дип аңлатты аңа Наполеон. Әмма Молли аны аңламады бугай. Соңгы айларда мистер Джонсның хәле яхшы түгел иде. Ул көннәр буе кәнәфидә утыра, газета укый һәм сыра эчте. Эшчеләр ялкауландылар, урларга ияләнделәр, кырларын шүп басты, киртәләре ауды, эшчеләре хайваннарын начар ашатты. Июнь җитте. Бер шимбәдә мистер Джонс күрше авылга китте һәм якшәмбе төшке аштан соң гына кайтты. Эшчеләре дә ауга китте. Хайваннарны ашатучы булмады. Аларның түземлеге бетте. Хайваннар сарайларның диварларын ватты һәм ишек алдына чыкты. Тавышка хуҗа һәм эшчеләре килде. Алар хайваннарны таяк, чыбыркы белән кыйнадылар, тик хайваннар бирешмәде. Джонс һәм эшчеләрен куып чыгардылар. Миссис Джонс өйдән үзе качты. Шулай итеп, хайваннар көтелмәгәндә хуҗалыкта ялгыз калды. Башта алар мистер Джонсның капканнарын, пычакларын, чыбыркыларын ташлады. Наполеон атларының тасмаларын яндырды. Тасма киемнең төре, кием кешегә хас әйбер диде ул. Аннары һәр хайванга да ярма, пешен, су өләштеләр. Соңыннан барысы да дәүләтнең җан ияләре гимнын җырладылар һәм йокларга яттылар. Аларның бер кайчанда булай тыныч йоклаганнары юк иде әле. Икенче көнне иреккә чыккан кайбер хайваннар мистер Джонсның барлык хуҗалыгын үзләштерделәр. Йортыннан музей ясарга уйладылар. Язарга өйрәнгән шушкалар байлар ишегалды язмасын хайваннар ишегалды дип алыштырдылар. Амбарга 7 кагыйдә язылган такта элинде. 2 аякта йөрүче дошман, 4 аякта йөрүче һәм канатлылар дус. Хайван кием кими, хайван караватта йокламый, хайван исерткеч ичемлек эчми, хайван башка хайванны үтерми, барлык хайваннар тигез.
Хайваннар тырышып эшкә керештеләр, пешән җыйдылар. Эшне шушкалар җитәкли, алар идарә итәләр. Җәй буе ферма гөрләп эшләде. Молли белән Мәче генә ялкауландылар. Хайваннар мистер Джонс киткәч яхшырак ашый, күбрәк ял итә башлаганнарын аңлады. Җәмгыять эшләре белән дә шөгыльләнделәр, бер-берсен язарга өйрәттеләр. Якшәмбе җыелышлар уздырдылар. Анда да лидер буларак Наполеон чыгышлар ясый иде. 7 кагыйдәне берләштерде дә 4 аяк яхшы, 2 аяк начар дип элеп куйды. Яхшы ашагач, сыерлар да сөтне яхшы бирә башлады, ә бер көнне бөтен сауган сөт югалды. Өченче бүлек. Шушкалар бер корылманы үзләренә алдылар. Төрле комитетлар булдыру ишу яраткан һөнәренә әйләнде. Йомырка салу комитеты, сыерларның койрыгын чистарту комитеты, кыргый иптәшләрне тәрбияләү ассоциациясе, сарыклар өчен иң ак йон хәрәкәтен һәм башкалар булдырылды. Шулай итеп, ул барлык хайваннарны да контрольдә тотарга кереште. Озакламый сөтнең кая югалганы да билгеле булды. Аны шушкалар алган икән. Шулай ук алар үзләренә бөтен коелган алмаларны җыеп бирергә боердылар. Кайберәүләр тавышлана башлады, әмма шушкалар аларны туктатты. Без бит сөт һәм алмаларны эгоист булганга алмыйбыз, алар шушкаларның сәламәтлеге өчен файдалы. Без ферманың барлык эшен башкарабыз, көн-төн йокламыйбыз, сезнең турыда уйлыйбыз. Без моны эшләмәсәк, Джонс бит кире кайтачак, диде шушкаларның берсе. Мондый аңлатуга хайваннар күнделәр. Дүртенче бүлек. Җәй азагында хайваннар ишек алдында булганнарны ярты ил белде. Фермерлар бу хәл турында үзләренең хайваннары белер дип борчылды. Әмма хәрәкәт инде башланган иде. Тиздән илнең җан ияләре турында хәбәр бөтен илгә таралды. Октябрь башында мистер Джонс һәм эшчеләре ферманы кайтармакчы булды, әмма хайваннар һөҗүм турында белде һәм элекке хуҗаны кертмәде. Моның өчен хайваннар ишек алдында шушкалар хәрби казанышлары өчен 1 һәм 2 дәрәҗәдәге герой исемен бирделәр. 12 октябрь сыер абзары каршындагы сугыш көне дип игълан ителде. Хайваннар ишек алдындагы тыныч тормыш узак булмый. Наполеон һәм аның уң кулы ишу арасында аңлашылмаучанлык килеп чыга. Беренчедән, хайваннарның берелеше ишуны күбрәк хөрмәт итә. Шуңа аны гына тыңлыйлар. Икенчедән, тегермән сызымнары ясый. Аның уйлавынча, тегермән фермага ток җибәрәчәк һәм хайваннарның эше кимиячәк. Бу аларга күбрәк аралашырга һәм китаплар укырга мөмкинлек бирер иде. Наполеон тегермән куюга каршы була. Көчләрне хайваннар ишек алдын яклауга юнәлтергә кирәк дип саный. Чираттагы җыелышта ишу өстенә 9 усал этне җибәрә. Ишу фермадан кача, моннан соң барлык карарларны ябык шушкалар комитеты кабул итәчәк дип игълан итә. 5 бүлек. Кыш, яз, җәй буе хайваннар тырышып эшли. Тегермән әкрен төзелә, кадак, керосин, баулар һәм башка кирәк-ярак җитми башлый. Наполеон тышкы дөнья белән хезмәттәшлек итәргә уйлады. Хайваннар һәм кешеләр арасында арадашчы итеп мистер Сопли куела. Тегермәнне төзү дәвам итә. Ноябрьдә көчле җил тегермәнне җимерә. Наполеон моны ишу эшләгән дип уйлый. Хайваннарга аңа ышанып ничек ялгышканнары турында әйтә. Кыш көне тегермәнне яңарта башлыйлар. Тик гыйнварда тагын бер авырлык килә, ашлык бетә. Капланмаган бәрәңге карала башлый. Фермага ачлык куркынычы яный. Наполеон ашыгыч план уйлый. Тавыкларны, йомыркаларын сата да ярмалар ала. Тавыклар каршы була әлбәттә, әмма аларны ашатмый башлыйлар һәм алар бирешә. Ачлыктан 9 кыш үлә. Фермада яшәүчеләр тормышлары сыйфатлы түгел икәнен аңлый. Алар башка киләчәк турында хыяллана. Бүген аларның иреге юк. Алар ач. Наполеонның шәхес культы үсә. Хайваннар Наполеонга шигырьләр багышлый. Төзелгән тегермәнгә аның исемен бирәләр. Хайваннарны киләчәк пенсия кызыксындыра башлый. Әмма аларга беркем дә түләргә теләми. Ишек алдына тагын ачлык килә. Көрәшче кушаматлы атның үпкәләре эшләми башлый. Аны хастаханәгә яткырырга телиләр, әмма атны суярга алып китәләр. Башкаларга хастаханәдә табиблар каршында үлде диләр. Ачлык һәм кайгыдан хайваннар эшә башлый. Еллар узды. Фетнәдә катнашкан күпчелек хайваннар үлде.
Этләр һәм дуңгызлар башкалар исәбенә байыды. Ике якта йөри башлады һәм кагыйдәне тагын үзгәртте. Хәзер ул 4 аяк яхшы, 2 аяк тагын да яхшырак дип яңгырый иде. Шулай ук барлык хайваннар да тигез, әмма кайберләре башкаларыннан тигезрәк дигән девиз чыгардылар. Тора-бара дуңгызлар кеше киемен киде һәм кешеләр белән аралаша башлады. Алар өчен хайваннар ишек алдында кичәләр уздыра башладылар, күңел ашарга ярдәм иттеләр һәм ишек алды буйлап экскурсияләр оештырдылар. Дуңгызларның икътисад эшләре буенча ярдәмчесе мистер Калмингтон кешеләр һәм дуңгызларның мәнфәгатьләре уртак дип игълан итте. Наполеон ферманы яңадан байлар ишек алды дип атады. В проекте «Эйда онлайн. Изучаем татарский» мы знакомим вас с произведениями татарских и зарубежных авторов. Некоторые из них звучат в переводе на татарский язык в первый раз. Следите за нашими новинками в соцсетях. Мы есть в Instagram, Facebook, YouTube, Телеграме, ВКонтакте. Изучаем татарский вместе с «Эйда онлайн».